Алар үзләренең татар булулары белән, татарча аралашып, милли традицияләрне саклап калулары белән горурлана. Бүген Муса Җәлил якташлары Оренбург татарлары белән сөйләшербез эфирда. Таяны нуктасы тапшыруы студиядә Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шуннан да без инде әлеге серияны дәвам иттерәбез һәм бүген кунакта Оренбург татарлары, аралар арасында Оренбург татары булмаган шәхесләр дә бар. Алина, менә сез Оренбург өлкәсе татар сөйләшләр дигән китап чыгаргансыз. Аңлатып китсәгез иде. Кемнәр ул гомумән Оренбург татарлары? Аларны нәрсә аерып тора һәм тарихлары кайда барып тоташа? Оренбург татарлары инде ул Оренбург территориясында яшәгән, борынгы дәвердән инде борынгы гасырларда ук анда төрки кабиләләр булган. Һәм инде татар милләтен татарлар анда күпләп әйтик инде Казан ханлыгы җимерелгәч 16-нчы гасырдан күпләп җирләр эзләп, яхшырак шартлар эзләп Уфа губернасы һәм инде шул көньяккарак Оренбург территориясенә күчеп киләләр инде. Россия империясына, Россия дәүләте составына кергәч, шикләрне саклау өчен һәм инде Азия белән сәүдә эшләрен ныгыту өчен махсус дәүләт тарафыннан күчерелү башлана. Һәм шактый күп татар була бит. Монда мәсәлән башка өлкәләр белән чагыштырганда соннар ягыннан чыннан да Оренбург татарлары алар күп. Ләкин без әллә ни тарихка кирип тормыйк инде. Оренбург татарлары дигәндә менә нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Кемнәрдер бәлки бетермидер һәм һәрбер өлкәдәге татарны нәрсәдә булса аерып тора. Ул сөйләм булсымы, ул гореф гадәтләрме, татар ашлары булсынмы? Менә Рифат, шунда Оренбург татары дигәндә син нинди сыйфатларны билгеләп үтәр идең? Оренбург татары дигәндә иң беренче безнең героебыз күз алдына килә инде. Муса Җәлил, театр Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге театрыбыз үзебезнең Оренбургда гөрләп эшләп килә. Һәм Оренбургда яшәгән татарлар күз алдына килә. Алар нәрсә белән аерыла? Менә гомумән аларның аерып торган сыйфатлары бармы? Алар бит үзенчә сөйләшәләр, алар мәсәлән, аларның үзенчә Алар шын татарча сөйләшәләр. Шул ягы белән шын татарча сөйләшәләр. Әдәбиятта язылганча, безнең авылда әйтик, менә берничә мишәр сүзе дә кергән. Сүлим, йырлыйм, тагын ниндидер шундыйлар бар. Калганы менә үзебезнең авылдан чыгып әйтәм, безнең әдәбият белән, үзебез укып үскән әдәбият белән саф татар тел туры килеп сөйләшәбез. Казанга килгәч тә мин Казан артларындагы сөйләшкән егет кызларның сүзләрен кай вакытта алар теге әллә нинди сүзләр белән итеп сөйләшәләр дә мин аптырап торадыр. Әдәбиятта бит андый сүз юк. Безнең якта бар дип алар әйтеп куялар. Менә Оренбург татарларының инде аерылып торган сүзләре бармы? Оренбург татарларының аерылып торган сүзләре бар. Гомумән алганда һәрбер авылның үзенең аерылып торган сүзләре булырга мөмкин. Булай Оренбургта гомумән татарның Казан татарлары, урта диалект вәкилләре һәм берничә авылда мишәрләр яши. Шуңа күрә гомумән татар телендә нинди, татар диалектларында нинди аермалар булса, Оренбург татарларында да шундый аермалар бар. Гомумән әйткәндә, менә әйтик без Минзәлә татарларын, анда ниндидер тагын кайбер якларын татарларны аерсак, ниндидер күрсәткечләрдән мин Оренбург татарлары менә фәлән ниләре белән аерылалар, фәлән яклар белән аерылалар дип әйтмәс идем. Оренбургның үзендә әйтик ниндидер ягы белән аерылу бар һәм безне үзебезне таныйлар. Әйтик без менә Муса Җәлил районыннан, Шарлык районыннан мин Яңа Муса авылыннан безнең Каргалыга барсакмы, Оренбургга барсакмы шәйләп алалар ниндидер, мишәрлектән шәйлиләр, ниндидер аерым сүзләр. Әле бит монда татар авыллары исемнәре дә татарча сакланган, бу бөтен җирдә дә юк. Татар авыллары гына түгел, анда бик күп географик атамаларның сүзләре төркичә. Без аларны бик барысын да аңлап та бетерә алмыйбыз, ләкин анда Янгиз елгасы, ниндидер безнең якта мәсәлән Саф Рус авылы, Илкүлган авылы бар, ләкин төбенә төшә башлагач ул елкы үлгән дигән сүздән барлыкка килгән икән, анда төркилек, борынгы төркилек эзләре бар анда. Һәм тарихка күз салганбыз икән, монда әйтергә кирәк әле татарлар саны башка төбәкләрдә әллә ни күп булмаса да барыбер ничектер шул 10 мең кеше кими бара. Әгәр дә без халык саны исәпкә алынса, 2002 елда Оренбург өлкәсендә 166 мең татар теркәлгән булган. 2010 елда 151 мең татар. Бу саннар зур әлбәттә, ләкин шул ук зур кимү дә күзәтелә. Менә нәрсәләргә бәйле икән бу? Нәрсә белән бәйле ул? Алар Оренбург татарлары Казанга килгәннәр. Ни өчен Казанга, ни өчен Казанны салыйлар? Чөнки менә үземнән генә чыгып әйтәм инде, ТРТ каналларын, ТНВ каналларын карап үскән татар, Оренбургта яшәгән татарлар шушы
Безнең өчен бу Казан мәркәз, ул Мәдинә кебек, без шул якка карыйбыз, шуны тыңлыйбыз. Казан нәрсә әйтә? Менә шушы җылылык, шушы спектакльләр, театрлар, мондагы булган мөхит, мондагы булган бөтен шушындый янып торган үзебезнең җан, кан, тән шушында булгач, без монда тартылабыз. Безгә шушы рәхәт, шушы җылылык кирәк, безгә шушы мөхит җитми. Оренбургта юкмы ул? Илар сез кайсы авылдан, кайлардан Бер килдегез? сүз белән килешәм. Чынлап та мин үзем дә шайтырып күченеп киттем. Кайдалардан килдегез? Менә үзегез турында сөйләсәгез иде. Мин Оренбургның иң якын авылы дип саналам. Бездә 30 чакрым арабыз Оренбургдан. Оренбургның менә прям кырые дип санала инде. Татар Каргавыс авылыннан мин. Менә нигә Оренбург белән Казанны чагыштырсаң, Оренбургда бит барыбер күбрәк урыслар яши. Урыслар арасында ничектер уңайсызланасың, татарча аралашырга, мәсәлән, шул ук автобуста китеп барганда, дуслар белән аралашканда, күбрәк теге ишетмәсенә, теге кмачауламаска дип, оялу бар, димәк. Әзмәс бар. Дөресен әйткәндә бар әзмәс. Һәм уялту да бар. Нәрсә белән бәйле менә бу ялты? Кемнәр ялта? Менә күршеләр дип әйтик инде, кешечә сөйләшегез, русча сөйләшегез дип әйтү анда гайри табигый әйбер түгел. Менә моны Татарстанда, Казанда бигрәк тә күз алдына китерү кыен. Ниндидер бер синең яныңда барган кеше, синең әниең белән яки янда ниндидер курсташың белән барганда, кешечә сөйләшегез дигән сүзне әйтү. Юк, элегрәк бар иде, моннан бер 10-15 еллар элек, әле ул сизелә иде барыбер. Советлар заманынан соң андый хәл булды ул. Шулай Татарстанда да татар теленә мөнәсәбәттә. Ләкин монда бит инде игътибар итәргә кирәк, Оренбург татарлары барыбер алар кая барсалар да үзләренең татар икәнлекләрен онытмый. Менә бу нәрсә белән бәйле дип саныйсыз? Нәрсә белән бәйле дип саныйбыз? Кемнәрдер уныта бит, менә чыгып китәләр дә, руслашалар, мәсәлән, Мәскәүгә барырга мөмкиннәр, башка шәһәрләргә барырга мөмкиннәр һәм барыбер аралашып, шул ук мөхиттә яшәмичә. Оныта дип, ул кем арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсыңдыр инде. Һәркемнең үзенең эчке күңелендә утыра торган бер минлек бар бит әле. Мин татар дип туганмын икән. Татар мин шигенде тәрбия бар, әз генә мәктәптә алган тәрбия, гаиләдә алган тәрбия. Аның шигенде үзеңнең телеңнән качып була торган әйбер түгел. Оренбургда ниндидер меңгә бер генә түгел ул. Шул ук автобусларда да очратырга була, базар тирәләрендә татарлар анда шактый. Менә Каргалы тирәләренә барсаң, бөтенләй инде ул яктан чыгып киткәндә анда Каргалы халкын танып була дигәндә күпмедер дәрәҗәдә. Шуңа күрә бу әйбер без әле монда күп, без монда бар дигән әйбер тиз генә оныттырмыйдыр ул. Сөйләм дигәннән сез бит инде өйрәнгәнсез, менә ничек нәкъ менә әлеге темага алынырга булдыгыз, Оренбург татарлары турында. Һәм нәрсә аерып тора? Бәлки сез фәнни якта монда әйттеләр, әллә ни аермалыклар юк дип. Ләкин сез нәрсәләрдә күрәсез менә аларның үзенчәлеген? Әлбәттә инде Оренбург татарлары ул гомумән татарларның бер күләмле, күп санлы алышы дип әйтсәк була. Әлбәттә инде анда әйтеп киткәнебезчә Казан арты, Пенза, Мишәрләр, Пенза өлкәсеннән күчеп килгән халык. Һәм инде шушы нигездә Оренбург өлкәсе сөйләшләре формалаша, ул инде урта диалект вәкилләре, ягъни Казан татарлары дип этник яктан әйтәләр, һәм инде Мишәр көнбатыш сөйләше. Әлбәттә инде анда шушы ана сөйләшләренең үзенчәлекләре саклана, әйтеп киткәнегезчә елаштыру мәсәлән, урта диалектның елаштыруы. Шулай да инде күрше халыклар белән шул рус, башкорт, казак халыкларының йогынтысы нәтиҗәсендә үзенчәлекле сөйләш формалаша. Мәсәлән, инде ул мисал китергәндә номинацияләүдә кызык, мәсәлән, бакашар. Соры челәнне бакашар диләр. Ягъни ул туклану ысулыннан аның шундый атама бирәләр. Тагын кызыклы сүзләр бардыр, менә тагын нәрсәләрне әйтә аласыз? Әлбәттә. Инде бу специфик үзенчәлек буларак, илем, мәсәлән, ул инде кешене яраткан кеше, бу төбәкнең халык үзен этник дип әйтеп булмый, төбәк үзенчәлеген шундый киң күңеллелекне күрсәтәдер инде, бәлки альтруист мәгънәсендә. Менә монда килеп, Казанга килеп, ниндер сезне аңламаган сүзләр булдымы андай практикада? Миндә юк, алай булмады. Мине дә аңладылар, мин дә аңладым. Андый теге үзенчәлекле сүзләр юк идеме? Һәм килгәч нидер гаҗәпләндергән мизгилләрдә булгандыр. Менә шуннан да сез үзегезнең Оренбургтан һәм Оренбург татары буларак гаҗәпләнделәрме? Сез Оренбургтан, ләкин шулай татарча сөйләшәсез дип әйтүчеләр бармы? Булдылар, әйе. Урыс өлкәсе дип санала бит инде барыбер Оренбург өлкәсе. Бик сәер, ничексез Оренбург урыслар арасында яшәп, шулай бик сыйфатлы татарча сөйләшәсез дип әйткәннәре күп кешеләр булды. Кайдан килә бу? Бу мәктәптә өйрәтеләме, гаиләдәме? Менә мәктәпләрдә өйрәтеләме татар теле? Әйе. Бездә. Бездә татар авылы, анда бер 400-дән артык кеше булгандыр инде, халык яши, хәзер дә яши. Без мәктәптә укыганда 160 бала укыдыр. Безнең хәтта яшерен батырын түгел, урыс телендә татарча үтәдер инде. Менә шунлыктан да без әле урысчаны монда килгәч тә
өйрәнеп кенә киләбез әле русча сөйләшергә, үземнән әйтәм. Демәк, андый практика булмады анда. Безнең авылда бөтенесе татарчада, чөнки дәватиләр белән үсеп, аларның сөйләшкәннәрен өйдә, гаиләдә, урамда, бөтен җирдә гел татарча. Хәзер руслашу сизелмиме? Сизелә. Без үскәндә дә шулай иде, сездәге кебек хәл иде. Беренчедән мәктәпнең йыгынтысы һәм ниндидер басымы да бәлки булгандыр, чөнки дөрес сөйләргә, дөрес әйтергә һәм безнең әле мәктәпкә баргач та, мәктәпкә төшкәч тә дип әйтәләр, бездә кайбер проблемалар да бар иде, чөнки анда әлифба китабында язылган икмәкләр, әллә нәрсәләр тагын бездә берсе дә юк, бездә алай әйтмиләр. Әкрен-әкрен генә әдәби телгә дә якынлаштыру бар иде һәм шаралар үтә иде татарча. Безнең авылның клубы бик зур булган, хәзер инде юк. Ул вакытта Казаннан да, Башкортстан ягыннан да бик күп артистлар да килеп бергән. Бүген халык саны да кими. Мәктәптә укыту дәрәҗәсендә мин хәзер кистереп әйтә алмыйм ни дәрәҗәдәдер. Ләкин менә бу руслашу ягы һәм инде ничә ел буена русча гына укыту, татар теле предмет буларак кына керә, үзенең нәтиҗәсен бирә һәм урамда балаларның русча сөйләве хәзер алай бик үк кыргый нәрсә түгел. Без үскәндә шулай инде, күп кенә регионнарда әле булай булса да, мәсәлән, сезнең горурланып моментларыгыз бар, ул да булса бер чорда татар гәҗитләре нәкъ Оренбургта чыгып килгән. Менә бәлки шул да сәбәпчедер. Һәм менә бу югалдымы хәзер, ничек уйлыйсыз? Бу күренешләр, татарлыкның нәкъ менә Оренбург тирәсендә булуы. Ул, беләсезме, Оренбург тирәсендә аның булуы әлегедә бая акчага бәйле булган. Акча алтын чыгаручы безнең Рәмиевлар Оренбургта бик зур спонсорлык эше алып барганда, аның мәдәнияте дә, башкасы да алга барган. Бүген аны эшсез югалды дип әйтеп булмый. Менә Рифат та әйтеп китте, безнең анда татар театрыбыз бар. Берәү булса да татар теле укытылган мәктәбебез бар. Мәчет мәдрәсәләрдә ничектер, ниндидер күләмдә татар теле сакланып килә һәм ул әнә элеккедән килгән әйбердер. Чөнки әйтик, биналар бар, Хөсәйния мәдрәсәсе бар, 5 тарихи мәчетебез бар. Алар барбер интеллигенция хәтерендә булса да ниндидер үзенең уңай нәтиҗәсен бирә. Менә Оренбург татарларын киләчәктә нәрсә көтә бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа гасыр телеканалында Тояны нуктасы тапшыру бүген Оренбург татарлары турында сөйләшәбез. Һәм безнең студиядә генә түгел, әле туры элемтәдә безнең белән Әлфия Абдулхаликова да. Хәерле кич, исәнмесез? Сәламлыйбыз сезне Казаннан, студиядан. Оренбург татарлары турында сөйләсәгез иде. Сез ялгышмасак, үзегез дә менә хәзер китапханәдә утырасыз. Менә аның турында да берничә сүз. Хәерле кич, Казан. Без сезне сәламлыйбыз. Без хәзер Оренбургның милли Хөсәйн Ямашев исемендәге китапханәдә. Бу китапханә безнең бик борынгы. Быел ул 115 елын билгеләп үтә. Аның шишмә башында зур кешеләр торган: Дәрдмән, Риза Фәхретдин, Фатих Кәрими һәм башкалар. Шуңа күрә безгә бу китапханә бик якын. Biz şuşunda bik күп чаралар үткәрәбез. Ул безнең Оренбург татарлары өчен үзәк дип тә әйтергә мөмкин. Әйе, әле Оренбургтагы вакыйгалар, чаралар турында аерым сезнең белән сөйләшербез. Сезнең барган бармы менә шул китапханәләргә? Гомумән Оренбургта еш буласызмы, Ринат? Хәзер Оренбургта бик еш булам дип әйтә алмыйм. Бу инде монда төпләнүнең дә нәтиҗәседер. Монда хәзер балалар да бар. Ләкин Оренбургга баргач, мин милли китапханәдә булганым бар һәм институт хезмәтләрен алып кайтып бүләк иткәнем дә бар китапханәгә. Татарларны берләштерүче урыннар күпме һәм гомумән җитәкчелек менә ничегрәк, ниндирәк мөнәсәбәттә тора татарларга илнәр? Хәзер менә бездә Оренбургда яңа губернатор килеп чыкты дип әйтик инде, сайланды. Ул безнең татарларны Оренбургда якын күрә, аларны үстерергә ярдәм итәм дип сүз бирде. Менә мәсәлән китапханә яңартылды. Ул анда үзе ялгышмасам килеп лента кисте, анарга шәкшек чыгарып бирделәр инде күрсәтеп. Ул бу вакыйгада үзе булды. Менә нәкъ. Татарлар арасында ниндирәк мөнәсәбәт икән, Рифат? Менә шуннан да Оренбург татарлары бүген аралашып яшиме? Элемтәдәме алар, җыелалармы, фикер алышалармы? Аңлашылды, Казанга тартылалар күбрәк. Ләкин үзара бармы аралашу? Үзара аралашу
бар инде. Туганнар белән дә аралаштыра, якыннары белән дә бәйрәмнәре дә булып тора. Шулай ук менә ничек Татарстанда гөрләп Сабантуйлар барса, ул Оренбург өлкәсендә дә шулай ук Сабантуйлар авылларында, районнарында, шәһәрләрендә, Оренбург үзендә дә шулай булып тораймы? Менә булмаган, менә безнең авылда Сабантуй ел сайын була. Менә без үзебезнең төркем белән җыелыштык та, бер заман 4 ел элек бөтен коллегаларны җыеп шундай бәйрәмдә ясап алдык. Ул бит һәрбер үзебезнең күңел халаты, ул теге миңа гына кирәктән түгел, милләтне бергә җый. Анда кайтты Оренбургтан да кайттылар. Безнең авыл белән Оренбургның чакрымлыгы 460 чакрым. Шуннан да килгән кунаклар булды. Самар өлкәсеннән, Бөгелмә, Әлмәт, Татарстаннан җыелып, шундай бәйрәмнәрдә безнең мохтаҗлык бар татарлар, менә бу мәдәният ягыннан, әйме? Алар шуны көтеп торадыр инде. Әлбәттә, алар кайткан сайын миннән дә сырлар, менә алар да әйтеп узар, шуннан да алар якында да, бөтен якта да Оренбургның авылларында булдыралганча бәйрәмнәр булып тора. Оренбург татарларына игътибар ни өчен зур икән алына? Ничек уйлыйсыз? Менә барыбер нәкъ менә аларга аерым мөнәсәбәт, нәкъ менә Оренбург татарларына башкаларга караганда бәлки әле күбрәктер дә. Бу аларның бар тик күп булуы белән генә бәйле түгел бит. Нәрсәләрдә күрәсезме? Әлбәттә, инде анда сез дә әйтеп киттегез, ул инде татарларның бер шундый милли үзәге, алдынгы үзәк булган заманында һәм инде бу игътибар шул заманнан килә һәм инде ул изоляцияләнгән дип әйтсәк була. Татарлар анда изоляцияләнгән, ягъни төп Казаннан, Татарстаннан аерылган инде территориаль яктан да. Шунлыктан инде анда шушы изоляциядә аларның тел үзенчәлекләрен саклау, мәдәнияткә мәхәббәтне саклау, мәдәниятне гомумән башка аспектларны саклау, ул инде әлбәттә кызыксыну уята. Һәм бүгенге тормышта кызыксындыра. Әлфия ханымга сүз бирик. Әлфия ханым, бүген анда Оренбургта татарлар ниндирәк тормыш белән яши икән? Безнең Оренбург татарлары вакыйгаларга бай, матур, күңелле яшиләр. Безнең шәһәребездә төрле чаралар үткәрелә. Безнең шәһәребездә Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Татар дәүләт драма театры эшләп килә. Ул Рәсәйдә, Казандан Уфаны алмасак, бер генә театр, бердән-бер театр. Шуннан соң безнең шәһәребездә дәртмәннәр бастыра башлаган 20нче гасырның башында яңа вакыт бөтен мөселманнарга мәгълүм булган газетның дәвамчысы Вакыт газеты чыгып килә. Безнең шәһәрдә татар телен һәм әдәбиятын һәм мәдәниятен укыту буенча мәктәп эшли, урта мәктәбе. Бездә менә әйттем инде китапханәбез. Ул 19нчы елда аның хезмәткәрләре грант оттылар һәм хәзер ул заманча төзекләндерелгән һәм бик матур. Без шушында бик күп бик еш җыелабыз һәм бик күп чаралар үткәрәбез. Татарлар менә үзара мөхитне булдырып, менә ниндирәк чаралар үткәрелә? Җыелалармы алар, аралашалармы? Һәм татарлар менә ничегрәк яши ул яктан? Җыелабыз, аралашабыз, әлбәттә, һәр вакыт без бергә, бездә Оренбургда Туган тел исемле татар милли мәдәни үзәге, мөхтәрияте эшләп килә. Ул менә бөтен эшләрне башында тора, бөтен безнең берләштерә. Сез үзегез татарларны берләштерү юнәлеше буенча эшлисез. Мәсәлән, татар белән татарның өйләнешүләре бүген күпме? Әллә барыбер менә бу катнаш никахларда күбәеп китәме? Әлбәттә, инде хәзерге заманда катнаш никахлар күп. Әмма без инде тырышабыз сакларга үзебезнең традицияләребезне, үзебезнең гырыф-гадәтләребезне һәм балаларыбызга аларны җиткерәсездер. Ренат, мәченнән да бу бит зур проблема, татар гаиләләрен булдыру. Оренбург татарлар дип әйтте инде бу очракта. Алар шулай ук үзләренә парга анда татарларны күбрәк эзләргә тырышалар. Мәлә бу талап иттеме инде хәзер? Алай дип әйтмәс идем, канунда булган кеше, бигрәк тә авылдан чыккан балалар барыбер дә үз милләтен эзләргә тырышалар. Ул мин аны ничектер ниндидер әйбер белән аңлата алмыйм, сәбәпләрен әйтә алмыйм. Бар инде арада барыбер дигән кешеләр дә бар, һәр милләттә кебек. Һәм бүген яшьләр турында сөйләшә башлаганбыз икән. Гомумән, яшьләр активмы Оренбург татарлары һәм әйттегез бит әле, оялу бар иде дип. Хәзердә бармы икән ул яшьләрдә? Һәм алар нәкъ менә оялу сәбәпле генә татар телендә сөйләшмичә йөрмиләрме икән? Рифат, ничек уйлыйсың? Оялу гына да түгелдер, ул ничектер кыенсыну микән, ниндидер урысча әйткәндә комплекс. Хәзердә бармы ул? Хәзер юк ул. Хәзер менә мин үзем беренче килгәндә Казанга авыл баласы,
гап-гади, яни мәктәптә идән юучы, әти тракторист дип дигәндә. Мин гап-гади колхоз баласы килдем. Миңа бу Казанны күрүдә ничектер ул мин шәһәр аша битер шикелле. Бигрәк тә мин телевизор аркылы караган артистлар янәшәсендә йөрү, ничектер именно шунда йөри, ничектер үзеңә дә шушы җылылыкны, шушы мөхиткә сизмичә дә кирип китәсең, аларның тәрбиясенә өйрәнәсең дә үзеңдә шуннан да мин горур татар дигән әйбер шундый уяна. Тагы да кешеләр Казанда бигрәк тә. Һәм без киләчәк турында да уйларга тиеш. Ничек уйлыйсыз, киләчәк буыннар шул ук татар традицияләрен саклап кала алырмы? Әти әнидән тора бу хәл. Әти әни белән ничек тәрбияли баласын, инде телдә балалар белән аралаша. Балалар бакчасында мәсәлән, балалар белән тәрбия эшләре ничек сөйләшәләр. Мәктәптә татар дәресләре бармы, юкмы икән? Бармы соң менә татар дәресләре, балалар бакчаларында ничегрәк бүген татар телендә аралашудан тыш әле бит белем бирүдә бик мөһим. Бар. Менә мәсәлән, минем әни балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Бездә бит инде шәһәрдән ерак булмагач, урыслар бик күп күченеп китәләр шәһәрдән, налогообложение әзрәк дип әйтегәндә, шуңа була. Һәм безнең балалар бакчасына балаларны йөртә башлыйлар. Үзара балалар русча сөйләшә. Ләкин менә минем әни миңа горурланып, күптән түгел генә шалтырата, кызым, урыс баланы туган тел шигырен өйрәттем, өенә кайтып әнисенә сөйләгән. Әти әнисе миңа шалтыратып, рәхмәт Рүзәлия апа, менә балам татар теленә өйрәтәсе икән дип, шундый хәлләрдә була. Кайбер гаиләләр киресенчә, менә нигә мин урыс буларак татар телен өйрәнергә тиеш дип, шундый уңайсызлыкларда килеп чыгарга мөмкин. Татар теленә монда мөнәсәбәт нидер икән, Ренат, бәлки сез җавап бирерсез. Мин алай татар теленә башка милләтләрнең мөнәсәбәте начар дип уйламыйм, андый нәрсәне сизмим. Менә сөйләшү ниндидер заманасында булды, ул хәзер алай юк дип уйлыйм. Сүзегезгә кайтып кына бер-ике реплика гына әйтәсем килә. Ул Каргалы ничектер бар Оренбург татарлары арасында айрым урын алып тора. Ул элегелектән нигез салынганнан бирле, шуңа күрә сездә булган процесслар бөтен Оренбург татарларына бик таралмыйдыр ул. Һәм без балалар бакчасы булу, зур-зур мәктәп, мәсәлән, олимпиадаларга монда Казан якларында җибәрү балаларын татар теле буенча, ул Каргалы өчен хас. Ваграк аларны аерып карарга кирәкме бу? Аларны әзрәк аерып карарга кирәк. Алар үзләре бер шәһәр кебек. Аның тарихында да алар бит Сакмар елгасыннан аларны кертмәскә тырышкан өчен барлыкка килгәннәр. Аннан соң инде аерым шәһәр дәрәҗәсенә барып җиткәннән соң гына кертик буларны булмый, булар аерым үзләренә бер шәһәр коралар дип. Шуннан соң гына шуңа күрә анда ниндидер ул үзе бер мәркәз. Әйе, аларны аерым бәлки аерып та карарга кирәктер әле Оренбург татарларының аерым бер өлеше дип. Әлфия ханым, сезгә тагын сүз бирәбез. Татар мәктәпләре бармы, эшләп киләме алар бүген? Гомумән, сез ничегрәк күрәсез Оренбург татарларының киләчәген? Кызганычка каршы мәктәпләр ябылып бара. Бик аз калды инде. Күбесендә факультатив дәрәҗәсендә генә укытыла татар теле. Күбесендә ярты ставка гына бирелә. Bir dəristə yartı dəris tatar dili, yartı dəris tatar ədəbiyyatı укытыла. Кызганычка каршы, менә мин 20 ел Оренбург педагогика университетында укыттым татар телен. Һәм алар безнең университетта да, киләчәктә дә ябылдылар бу бүлекләр. Чөнки абитуриентлар юк, мәктәпләр ябылу аркасында. Шуңа күрә киләчәк инде бу мәктәпләрнең киләчәге бик күңелле дип әйтеп булмый. Барыбер позитив ноктада төгәллек әле бүгенгә. Яшьләр башка өлкәләрдә аермалы буларак, Оренбургның әле ул яктан барысы да алай ук начар түгелдер. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Рифат, менә Оренбург татарларының үзенчәлекләрен һәм миллекне саклап калды. Нәрсә таяк ноктасы барга тиеш? Biz аны башында ук әйтергә тиеш булганбыздыр инде. Данлыклы бөтен дөньяга сибелеп белгән Оренбург дип әйтү белән күз алдына Оренбургның шәлләре килеп баса. Менә алары да бар. Иң беренче әйтермен дигәнем, унытканмын шуны. Сорау нәрсә булды? Шуны үземнекен әйтәм дип уйлап. Миллекне саклап калды. Нәрсә таяк ноктасы барга тиеш Оренбургта? Милләтеңне онытмауда. Милләтеңне онытмауда белемдәдер инде, телдә, сез әйткәнчә гаиләдә, монда хәтта укытмыйлар дип кенә ялап утырып булмый, укырга, белергә, сөйләшергә, кем әйтсен әле менә, татар теле өчен көрәшергә кирәк түгел, татар теле өчен сөйләшергә генә кирәк дигән. Һәм бу бик дөрес сүзләр. Шуннан да Оренбург татарлары алар үзләренең үткәнен дә, тарихын да онытмый, һәм алар кебек милләтне яратып, аның өчен янып киеп яшәүчеләр күбрәк булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.